Дуслар, карагыз әле, нинди матур песи яши Казан зоопаркында. Силәүсенгә дә, песигә дә ошаган бу җәнлекне сервал дип атыйлар. Йорт песиннән ул нәрсәсе белән аерыла икәнен беләсегез киләме? Алайса, тыңлагыз. Сервал гадәти песигә караганда гәүдәлерәк, аның буе 70 сантиметрга җитәргә мөмкин. Чөнки бу кыргый песинең тәпиләре озын, алар ярдәмендә сервал бик яхшы сикерә, йөгерә ала. Сервалның колаклары да йорт песинекеннән зурак. Олы колаклар яхшы ишетү өчен кирәк. Ул тышканның кыштырдавын 1 километр ераклыктан ишетеп алырга сәләтле икән. Кыргый табигатьтә сервалны Африкада гына очратырга мөмкин. Ул агачлы таулы урыннарны гына үзитә, ә менә шуларда яшәми. Моның сыры гади. Серваллар су ярата. Алар хәтта елганы аркылы йөзеп чыгарга да сәләтле икән. Бу сервалның йорт песиеннән тагын бер аермасы. Йорт песиләре гадәттә су койнырга яратмый бит. Серваллар кимерүче җәнлекләр, кайбер кошлар, бака, йылан, кәлтә, балык белән туклана. Бер сизеп алса, бу кыргый песи табышын кулдан дөресрәге тәпиләреннән ышкындырмый. Ул арысланнан да остарак һәм җитезрәк. Табышын 15 минут буе селкенмичә дә сагалап тора белә. Сервал кыргый песи булып саналса да, соңгы елларда аны өйдә дә асрый башлаганнар. Бер нәрсәне аңламыйм. Мондый зур песи өйдә нәрсәгә инде? Кечкенә йорт песие җитмәгәнме?